Венера Джалалова балачактан тегүче булырга хыялланган һәм бу һөнәренә укыганнан соң да ул үз эшен ашырга алынмый. Өйдә туганнарына, гаиләсенә кирәк яракларны тегү белән шөгыльләнә. Үз мәшгуль булып теркәлгәч, арендага урын ала һәм үз эшен башлап җибәрә. Хәзер клиентлары да арткан. Самозанятость, она дает что? Не посещать. Үз мәшгуль булуның өстенлекләре шактый. Салым инспекциясенә барырга кирәкми, барысы да электрон рәвештә башкарыла. Минем салым кушымтасында барысы да исәпләнә, санала, шулай ук декларация тутырырга да йөрмисең. Барысы да электрон рәвештә башкарыла. Түләү дә шулай ук карта ярдәмендә. Мәсәлән, табышыңнан кергән сумманы күрсәтәсең һәм шуннан чыгып салым алына. Синең өчен барысында кушымта башкара. То есть ты не возишь, ты не высчитываешь. Пандемия шартларында заказлар кими һәм Венера маскалар тегә башлый. Приходилось и такую работу делать. Бу эшне дә үтәргә туры килде, башлыча киемнәр тегәбез. Шулай да икенче бер төрле эшкә алынырга туры килде. Өйдә тегә идем һәм кирәкле кешеләргә тараттым. Дома это отшивалось и потом раздавалось. Үз изоляция режимында кече һәм урта бизнес субъектларына дәүләттән ярдәм бар. Хәзер Венера кебек үз һөнәри табышыннан салым түләүчеләр дә аңа өмет итә ала. Мы не могли работать. Без бу вакытта эшли алмадык. Кайбер клиентларның заказларын үти алмадык. Мин бит һәр кешене өйгә алып кайтып, гаиләмне куркыныч астына куя алмыйм. Шуңа күрә заказларның кайберсе үтәлмәде. Хәзер аларны ясау нәтиҗәле түгел, вакыт үтте. Ярдәмне барыбыз да көтәбез. А сейчас уже нерентабельно делать. Значимым для самозанятых. Үз мәшгульләр өчен әһәмиятле ярдәм үткән елда керемнәре өчен түләгән салымнары кире кайтарылачак. Шулай ук аларга 2020 елда салым капиталын бирү карала. Бу үз мәшгульләргә үз акчаларын сакларга һәм аның исәбенә үз эшчәнлекләрен алга таба үстерергә ярдәм итәчәк. Нурлат районында бүгенге көнгә 900-дән артык граждан үз мәшгуль булып теркәлгән. Һөнәри табыштан салым түләү режимы быел Россиянең 23 төбәгендә кертелгән.